Бүгінгі күндә кай бер имамнар әйтерләр. Намазда Фатиха сурасыннан бір ничә аят кунап кынап кысаңнар була диләр. Ягъни әйтерләр, бүтен Фәтиха сурасын укымасаң була. Нәрсә беләсен Куръандан? Анда бір ике аят укы мин диләр булса, Фатиха суратын укымасаң да ярый дип әйтерләр. Бу дөресме? Юк, бу дөрес түгел. Бу имамнар бик кот ялышылар. Ә менә хадис намазы дөрес болмай. Шуңа күрә һәрбер кеше Фатиха сурасын укырга тиеш.